Соңғы тапқыр шыңлый бу кыңгырау, соңғы тапқыр дәшә дәрескә. Укытучым, синең алда бүген сынау тотам, соңгы дәрестә. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезне Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруы һәм аның алып баручысы. Мин Адилә Бектимирова сәламлибез. Бүгенге көндә илебезнең һәр почмагында, мәктәп, лицейларда, гимназияларда соңгы кыңгырау бәйрәмен бәйрәм итәләр. Шушы уңайдан Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруы сезгә гадәти булмаган чыгарылышны тәкъдим итә. Вакытны озакка сузмыйча сезне таныштырабыз. Уен дәвамында безнең белән бергә Казан федераль университетының студентлары сары өстәл артында Салават күпере командасы составында Гөлүсә, Наилә һәм Зилә. Алкышлар. Аларга каршы көрәшәчәк команда Алтын ай исемен йөртә, инде составында Илүсә, Гөлчәчәк һәм Айгөл. Кызлар, сәлам. Катнашчыларыбызның барысы да киләчәк тормышларын балалар белән эшләүгә, багышларга җыйналар, шуңа күрә кызык булачак һәм һичбер бездән аерыла күрмәгез. Бәйрәм чыгарылышы булуына карамастан, безнең тапшыруыбыз бәйге формасын алып тора. Димәк, ахырда без һичшиксез җиңүче исемен ачыкларга тиеш булачакбыз. Бу эштә һәрвакыттагыча безгә мөхтәрәм экспертыбыз ярдәмгә килә, аның белән сезне таныштырам. Хөрмәтле катнашчылар һәм әлбәттә телевизор караучы дусларыбыз. Уен дәвамында безнең белән бергә Казан федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты, Татарстанның атказанган укытучысы, педагог-новатор Рәйсә кызы Садриева. Нәкъ менә шундый составта без башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Әрәтә беренче турда без бер темага караган сорауларны бирәбез. Бүген исә без катнашучылар белән бергә мәктәп программасын искә төшерербез. Димәк, сораулар төрле темалардан һәм төрле фәннәрдән яңгыраячак. Әзермесез әлеге турга? Барлык белемнәрне эшкә җигеп керешәбез. Беренче сорауга һәм беренче сорау сезнең өчен Алтын ай командасы. Татар халык мәкале укымаган бер телле, укыган ничә телле булыр ди? Укымаган бер телле, укыган ничә телле булыр? Укыган 2 телле. Укымаган бер телле, укыган 2 телле булыр. Әфәрин, Илүсә, бер бал сезнең якта кала. Без күчәбез хаклы рәвештә көндәш командага һәм икенче сорауны яңгыратам. Җир шарындагы кайсын диңгезнең ярлары юк? Ярлары булмаган бердән бер диңгезне атарга кирәк сезгә, хөрмәтле Гөлүсә. Саргас диңгезенең ярлары юк. Нәкъ менә Саргас диңгезе турында сүз бара иде әлеге сорауда. Ул Атлантик океанда, Төньяк Америка ярлары буенда урнашкан. Ярлары булмаган бу бердән бер диңгез. Өченче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, карыйбыз экранга һәм җавап бирергә тырышабыз. Казанның 1000 еллык паркында экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән язучы хөрмәтенә куелган һәйкәл урнашкан? Ул кем? Әлбәттә, һәйкәл кем хөрмәтенә куелган? Алтын ай командасы, әзермесез? Әйе. Тыңлыйбыз. Икенче фотосурәттә сурәтләнгән Кылгали хөрмәтенә һәйкәл куелган. Димәк, Казанның үзәгендә урнашкан 1000 еллык паркында Кылгали хөрмәтенә һәйкәл куелган, шулаймы? Әйе. Әлеге һәйкәл экранда икенче сан астында бирелгән, җавап дөрес. Дүртенче сорауны яңгыратам. Таш күмер сүзе ясалышы буенча нинди исем? Таш күмер сүзе ясалышы буенча нинди исем? Әлеге сорау сезнең өчен Салават күпере командасы. Белмәбез. Җавап юк, шулаймы? Кызганыч, Салават күпере командасыннан җавапны алып булмады. Күчәбез көндәшләргә. Таш күмер сүзе ясалышы буенча нинди исем? Кушма, ул таш исем һәм күмер исеме бергә кушылып язылган. Таш һәм күмер тамырларыннан ясалган, шулаймы? Кабул итәк сезнең җавапны. Кушма сүз бара иде әлеге сорауда. Дәвам итәбез. 5нче сорау шулай ук сезнең өчен Алтын ай командасы. Антарктида һәм аңа якын утрауларны берләштергән Көньяк поляр өлкә ничек атала? Антарктида һәм аңа якын утрауларны берләштергән Көньяк поляр өлкә ничек атала? Арктика.
Антарктика дип кабул иттек. Сезнең җавапны җавап дөрес. 6нчы сорауга күчәбез. Фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк карыйбыз экранга. Беренче мөгаллим әсәрен иҗат иткән язучы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Беренче мөгаллим әсәрен иҗат иткән автор экранда ничәнче сан белән бирелгән? 3-нче сан астында ул Шыңгыз Айтматов. Әлеге танылган әсәрне күренекле кыргыз авторы Шыңгыз Айтматов иҗат иткән, экранда ул 3нче сан астында бирелгән иде. Әфәрин дуслар, 7нче сорау. Җир шарындагы кайсы диңгез иң сай диңгез? Җир шарындагы кайсы диңгез иң сай булып санала? Иң сай диңгез булып, Азак диңгезе санала, аның тирәнлеге 14,5-нан да күп түгел. Аның тирәнлеге нибары 14 метрны тәшкил итә һәм сез әлбәттә Азов диңгезе турында бара иде әлеге сорауда. Чиратта 8нче сорау һәм ул сезнең өчен Салават күпере командасы. Затланышлы фигыльләрне атагыз. Яна татар теле дәресләрендә алган белемнәрне искә төшерәбез. Затланышлы фигыльләрне атагыз, кызлар. Белмибез. Җавап юкмы? Юк. Көндәш командага мөрәҗәгать итәбез. Хикәя фигыль, боерык фигыль, шарт фигыль һәм теләк фигыль зат белән төрләнәләр. Җавап бергәндә без өчесен алганда да дөрес дип саный идек. Хикәя, боерык һәм шарт. Әфәрин дуслар, 9нчы сорау сезнең өчен ул фото сорау рәвешендә бирелгән. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән сүз? Чама саны. Әзерме җавап? Әйе. Әзер булса тыңлыйбыз. 4нче сан астында күрсәтелгән меңнәрчә саны ул чама саны. Ни өчен? Ничәләп? Меңнәрчә. Чөнки ул предметның санын якынча белдерә инде. Нәкъ менә меңәрчә дигәндә ул якынча сан һәм чама саны дип атыйлар аны. Кабул иттек сезнең җавапны. 10нчы сорау. Кайсы елга Татарстан белән Башкортстан республикалары арасында табигый шик булып тора? География дәресләрен искә төшерәбез. Кайсы елга Татарстан белән Башкортстан республикалары арасында табигый шик булып тора? Агыйдел елгасы. Кабул иттек сезнең җавапны. Тагын нинди версияләр бар? Татарстан белән Башкортстан арасындагы шик булып Ык елгасы тора. Әлеге елга Каманың сул кушылдыгы булып тора һәм сез Ык елгасы турында. Кабул иттек, өстәмә бер бал яна сезнең якта. 11нче сорау. Татар халык мәкале кояш җирне нәрсә кешене яктырта ди? Димәк, кояш җирне яктырта кешене? Уку яктырта. Әфәрин, Лиса, кабул иттек сезнең җавапны. Җавап дөрес. 12нче сорау калып бара. Чиратта ул фото сорау рәвешендә бирелгән. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән сүз? Урын рәвеше. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән сүз? Урын рәвеше. 2нче сан астында күрсәтелгән сүз урын рәвеше. Димәк, югарыда сүзе урын рәвеше, шулаймы? Кабул иттек сезнең җавапны. Урын рәвешләре эшнең үтәлүе турында белдереп, кайдан сорауларына җавап бирә һәм шушы критерийларга туры килгән сүз нәкъ менә югарыда сүзе экранда ул 2нче сан астында бирелә иде. 13нче сорау. Идел елгасының Татарстан мәйданы аша аккан өлешнең озынлыгы күпме чакрымны тәшкил итә? Идел елгасының Татарстан мәйданы аша аккан өлешнең озынлыгы күпме чакрымны тәшкил итә? 200 километр чакрымы. 200 километр дип кабул итәбез. Сезнең җавапны төгәлрәк җавап булмый икән? 200-гә якын. 200-гә якын ансыны. Кабул иттек. Кызлар, сез ни дип әйтерсез? 177 километрны тәшкил итә. Калса сезнең җавабыгыз дөреслеккә якынрак. 180 чакрым дип әйтәбез. Без аны гадәттә 177-не без шулай ук дөрес дип саныйбыз. Һәм өстәмә бер балны сезнең якка тапшырабыз. Әфәрин дуслар. 14нче сорау. Ярчаллы шәһәре кайсы елга яры буенда урнашкан? Ярчаллы шәһәре кайсы елга яры буенда урнашкан? Кама елга яры буенда урнашкан.
Шулман, ягъни кама дип әйтәбез без аны. Җавап дөрес. Афәрин, дуслар. Әнә шундый иде беренче турның сораулары һәм җаваплары. Инде хәзер күчәбез нәтиҗәләренә. Беренче турдан соң исәп 8-га 6 һәм әлегә алтын ай командасы өстенлек ала. Алда безне икенче тур көтә, шуңа күрә аерыла күрмәгез. Тапшырыбызның иң кыска турларының берсе блиц турын башлап җибәрәбез, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда без катнашучыларыбызга шикле вакытта сораулар бирәбез. Сораулар гадәттә бик җиңел була, шуңа күрә безнең катнашучыларыбыздан бары тик игътибарлы булу сорала. Айгөл, әзерме син? Әзер. Әзер булсаң, башладык. Китап сүзе кайсы килештә? Иялек. Баш. 17-гә 4-не кушкач җавап. 22. 21. Булы сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Алга. Облака 3 почмакның 4 почмаклыктан ничә почмагы ким? 1. Дөрес. Детектив сүзендә д хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? Е. Дөрес. Нәүрүз бәйрәме елның кайсы фасылында? Яз. Дөрес. Татарстанның кайсы шәһәре Невич башкаласы дип әйтәләр? Нижнекамск. Әлмәт. Уку сүзендә ничә тартык аваз бар? 1. Дөрес. Арыслан фил кайсы җанвар ерткыч? Кыргый. Арыслан. Әлфия Абзалова ул кем? Җырчы. Дөрес. Ф тартыгының яңгырау пары? В. Дөрес. Юлар кисешкән урын ничек атала? Шат. Хайваннарны дәвалаучы һөнәриясе кем дип атала? Ветеран. Дөрес. Апельсин, редис, слива буларның кайсы яшелчә? Редис. Дөрес. Күке сүзнең соңгы җиге кайсы хәрефкә тәмамлана? Е. Дөрес. Е. Бергә берне тапкырларга җавап. 1. Дөрес. Шанхай шәһәре кайсы иллә урнашкан? Шанхай. Китай. Дөрес. Айгөлнең җавапларын алдык, күчәбез көндәш командага. Салават күпере командасының вәкиле Наилә, синең белән эшне дәвам итәбез. Аналогик бирем. Кыска сораулар, кыска җаваплар, 60 секунд вакыт. Әзерме син? Әзер. Авыр булып тоеламы? Юк. Авыр түгел, бар тик сиңа концентрация кирәк. Димәк, барлык сорауларны игътибарлы тыңлыйсың һәм җавап бирәсең. Әзер булсаң башлар идек. Мин әзер. Башладык. Фигыль җөмләдә күбрәк кайсы җөмлә кисәге булып килә? Алга. Хәбәр. Кояш сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Солнце. Дөрес. 19-дан 8-не алга җавап. 11. Дөрес. Педагог сүзе кайсы хәрефкә тәмамлана? Алга. Г. Пифагор теориясе кайсы фәндә өйрәнелә? Математика. Геометрия. Уңыш бәйрәме елның кайсы фасылында билгеләп үтелә? Сентябрь. Көз. Алабуга, Түбән Кама кайсы шәһәрнең 1000 еллык тарихы бар? Алабуга. Дөрес. Китап сүзендә ничә сүз аваз бар? 2. Дөрес. Мандарин, алма, абрикос кайсы җимешнең үзәгендә зур теш бар? Абрикос. Дөрес. Мәҗит Гафури ул кем? Шагыйрь. Язучы, шагыйрь. Бу тартыгының соңгырау пары. Е. П. Светофорның кайсы төсе хәрәкәт итүне тыя? Яшел. Кызыл. Балалар бакчасында балаларга тәрбия бирүче һөнәриясе. Ул Укытучы. тәрбияче. Нарат, каен илкә буларның кайсы ылыслы агач? Нарат. Дөрес. Алка сүзендә ничә ижек бар? 2. Дөрес. 30-ны 1-гә бүлгәч, җавап ничә була? 30. Афәрин. Икенче турдан соңгы нәтиҗәләрне сезгә яңгыратам, хөрмәтле дуслар. Безнең катнашчылар аларны зарыгып көтеп торалар. Алтын ай командасының вәкиле Айгөл беренче булып эшкә кереште һәм ул 17 сорауның 12-сенә дөрес җавап бирде. Аның көндәше Салават күпере командасының вәкиле Наилә 16 сорауның 10-сына дөрес җавап бирде һәм инде гомуми нәтиҗәләргә килгәндә исәп 16-га 20 һәм әлегә алда шулай ук Алтын ай командасы. Уйныбызның хәл иткеч 3нче турын башлап җибәрәбез. Әлеге турны без шартлы рәвештә 2 өлешкә бүлеп уйнатабыз. Беренчесендә исә без командаларга экранда күренекле танылган бер шәхеснең фотосын күрсәтербез. Командалар үзара фикерләшкәннән соң безгә дә әлеге кеше турында сөйләп бирергә тиеш булачаклар. Бу юлы сездән башлап җибәрәбез. Салават күпере командасы фотосурәт экранда карыйбыз һәм җавап бирәбез. Димәк, Зилә, экранда сез кемне күрәсез, аның турында ниләр беләсез?
Экранда Хатип Юсуф улы Миннегулов сурәтләнгән. Ул 1939 елның 12 майында Зәй районында дөньяга килә. Башлангыч мәктәп белемен үзенең авылында ала. Соңрак Самара өлкәсендә Иске Кәшәр авылында урта мәктәбендә белем ала. 1959-64 елларда Казан дәүләт университетына укырга керә. Соңрак Пенза өлкәсендә укытучы, Самара өлкәсендә директор булып эшли. 1954 елдан бүгенге көнгә кадәр Казан дәүләт университетында татар әдәбияты факультетында укытучы булып эшли. 1991 елда уңышлы гына докторлык диссертациясын яклый. Хатип Миннегулов рус, инглиз, татар телләрендә 1000-нән артык китаплар яза. Экранда чыннан да Хатип Юсуф улы Миннегулов сурәтләнгән Татарстанның атказанган фән эшлеклесе. Фән һәм техника өлкәсендәге Татарстан Республикасының дәүләт бүләге лауреаты, халыкара ел кешесе, Англиядә 1998 елда яуланган дәрәҗә һәм Гаяз Исхакый исемендәге премия лауреаты, Гали исемендәге халыкара премия лауреаты. Без күчәбез икенче фотосурәткә һәм ул сезнең өчен Алтын ай командасы. Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Алтын ай командасы тыңлыйбыз сезне. Экранда кем сурәтләнгән? Әлеге фотосурәттә Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗахмәтов сурәтләнгән. Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗахмәтов атказанган мөгаллим, профессор, дәреслек, монография, фәнни мәкаләләр авторы. 1952 елның 30 июлендә хәзерге Спас районы Йолдыз авылында туа. Башлангыч мәктәптә укыганда ук язма, хикәя, әкиятләре, районның яңа тормыш, республиканың Ялкын, Азат хатын, Шаян журналларында, Яшьләр ничек газетасында басыла. Ульянов Ленин исемендәге Казан дәүләт университетын тәмамлаганнан соң Болгар төбәгенең Рәҗәб мәктәбенә директор итеп билгеләнә. Ул җитәкчелек иткән елларда мәктәп базасында укыту җитештерү комплексы оештырыла. Һәм шулай ук шул елларда мәктәп СССР Мәгариф министрлыгының иң зур дәрәҗәсенә, иң зур югары бәйгесендә җиңү ута. Иң яхшы авыл мәктәбе номинациясендә беренче урынга лаек була. Һәм мәктәп 23 урынлы автобус, Жигули һәм ЛуАЗ автомобильләре белән бүләкләнә. Соңрак Әнвәр Нурәхмәтович район мәгариф бүлеге җитәкчесе, Мәгариф министрлыгында мәктәпләр идарәсе башлыгы булып эшли. Шул елларда Татарстанда 48 татар-төрек лицее, 152 татар телендә укыту алып бара торган мәктәпләр, гимназиялар ачыла. Докторлык диссертациясын яклаганнан соң Әнвәр Нурәхмәтович Казан Идел буе федераль университетында профессор, кафедра мөдире булып эшли. Әнвәр Нурәхмәтович педагогика фәннәре докторы, Россия академиясе эксперты, фәннәр академиясе эксперты, Россия һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе. Шулай ук Татарстанның Муса Җәлил, Каюм Насыйри, Дамир Сиражиев исемендәге премиялар иясе. Кабул иттек сезнең җавапны, Гөлшәшә Кәфәрин. Тапшыруыгызны даими рәвештә карап баручылар әлбәттә Әнвәр Нурәхмәтовичны бик яхшы белә инде. Ниһаять аның белән якынрак танышу мөмкинлеге дә туды. Сез уңайыннан тапшыруыбызга керткән өлеше өчен аңа зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Без дәвам итәбез 3нче турның 2нче өлеше белән. Әлеге өлештә без сезгә хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең өстегездә булачак. Әлбәттә аларның барысы да экранда һәм махсус бланкларда да чагылыр.
шыңы ак алъяпкыч, белем дөньясы, зихенле укучы, тырыш мөгаллим һәм мәгърифәт нуры. Әнә шундый сүз тезмәләр тәкъдим иттек безнең командаларга. Ниндирәк хәрефләрне барладылар икән, бергәләшеп тикшерәбез. Сездән башлыйбыз. Алтын ай командасы беренче сүз тезмә кыңгырау шыңы. Кыңгырау шыңы сүз тезмәсендә, кыңгырау сүзендә аңа хәрефе төшеп калган. Ны хәрефе дип уйлыйсыз, сез көндәш командага шул ук сүз тезмә. Кыңгырау сүзендә ңа хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Кабул иттек, җавапларны карыйбыз экранга һәм бергәләшеп тикшерәбез. Әфәрин дуслар, һәр ике якка да берәр бал китә, дәвам итәбез. Икенче сүз тезмә ак алъяпкыч. Ак алъяпкыч сүз тезмәсендә, алъяпкыч сүзендә нишкәл калынлык билгесе төшеп калган дип уйлыйбыз. Калынлык билгесе дип уйлыйсыз, сез көндәш командага мөрәҗәгать итәбез. Алъяпкыч сүзендә калынлык билгесе төшеп калган. Кабул иттек. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Калынлык билгесе турында сүз бара иде әлеге сорауда. Өченче сүз тезмә белем дөньясы. Белем дөньясы сүз тезмәсендә, дөньясы сүзендә нишкәлек билгесе төшеп калган. Нишкәлек билгесе дип кабул иттек, Зилә. Дөньясы сүзендә нишкәлек билгесе төшеп калган дип уйлыйбыз. Бар игътибар экранга, карыйбыз һәм тикшерәбез. Яна һәр ике яктан да бер тигез дөрес җавапларны алдык. Дүртенче сүз тезмә зихенле укучы. Зихенле укучы сүз тезмәсендә, зихенле сүзендә йомшак х төшеп калган дип уйлыйбыз. Нишкә дип әйтәбез без аны гадәттә? Төшеп калган. Нишкә х дип кабул иттек сезнең җавапны. Гөлчәчәк. Зихенле сүзендә нишкә х төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлегә командалар бер хатасыз җавап бирәләр. Бишенче сүз тезмәгә күчәбез. Тырыш мөгаллим. Тырыш мөгаллим сүз тезмәсендә хәрефе төшеп калган. Хәрефе дип уйлыйсыз сез? Ни дип уйлыйсыз? Сез Салават күпер командасы. Тырыш мөгаллим сүз тезмәсендә ак хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Кайсы команданың җавабы хакыйкатькә якынрак икән? Әлбәттә, сезнеке Салават күпер командасы, димәк, бер бал сезнең якка китә. Дәвам итәбез 6нчы һәм соңгы сүз тезмә бу очракта. Мәгърифәт нуры сүз тезмәсендә ак хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Кабул иттек, сезнең җавапны күчәбез көндәшләргә. Мәгърифәт сүзендә калынлык билгесе төшеп калган дип уйлыйбыз. Төрле җавапларны алдык командалардан, инде дөрес җавапны белер вакыт килеп җитте. Карыйбыз экранга һәм дөреслекне беләбез. Бу очракта Алтын ай командасы дөреслек сезнең якта һәм шулай бер балда сезнең якка китәчәк. Әнә шундый иде тапшыруыбызның сорау һәм җавап өлеше. Бары бер генә сорау калып бара бүгенге уенда. Кайсы командага җиңү бәхете елмаер икән? Моны белер өчен сүзебезне экспертыбызга тапшырабыз. Рәйсә Хафтаховна, рәхим итегез. Менә шушындый сораулар, катлаулы сораулар, җиңел сораулар юк монда. Тормышта гомумән алганда катлаулы сораулар. Шушы катлаулы сорауларга матур иттереп җавап бирсәгез, аларга тапсагыз җавапны, тормышыгыз бәхетле һәм хөрмәттә үтәр. Менә ничек сөйләдегез Әнвәр Нурәхметович турында. Менә шушындый ымтылышка, шушындый бәхеткә, кешегә хезмәткә, кешегә үзегезнең белемегезне таратырга, аның шикелле Әнвәр Нурәхметович шикелле тырышсагыз, чын кеше булырсыз. Дөньяда чын кеше булып яшәү иң мөһиме. Кеше өчен дә, үзең өчен дә зур бәхет булыр. Алтын ай командасында 28 бал. Тәбриклибез сезне. Һәм инде Салават күперендә 24 бал. Тырышырга кирәк, әйдәп баручылар бар, артларыннан ияреп түгел, алларыннан барып, алдан күреп, яши белергә кирәк. Бүгенге җиңүчеләр безнең Алтын ай командасы дип табылды. Һәм дә инде шулай ук Салават күпере икенче урында булса да, бик матур җавап бирделәр. Аларга да зур рәхмәт. Сезгә уңышлар, хөрмәтле укучылар. Тапшыруыбызның күңелле мизгелләре килеп җитте. Яна сезгә җиңүчене тәкъдим итәм. Бүген Казан федераль университетының Алтын ай командасы җиңүгә иреште. Котлыйбыз сезне һәм алкышлыйбыз. Шушы уку йортынан килгән Салават күпере командасы бүген көмеш медальле икенче урында. Сезне шулай котлыйбыз һәм сезнең белән киләсе очрашуларда насыйп булсын.
Әдәттәгечә бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшырубызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтуллы Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулкариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры сезне иң матур спектакльләрендә көтеп калалар һәм әлбәттә чакыру билетларын тәкъдим итә. Театрларга зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хөрмәтле студентлар, дип мөрәҗәгать итәргә ярыйдыр сезгә. Уеныбызга килеп аны ямьләндергән өчен сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм алга таба студиябызның ишекләре сезнең өчен һәрчак ачык булачак. Ә сезнең белән хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, без сау булашып торабыз. Мөхтәрәм укытучылар, укучылар, студентлар һәм безнең караучы барлык тамашачылар сезне янә соңгы кыңгырау бәйрәме белән котлап калабыз. Бәйрәм котлы булсын. Сау булыгыз.